Узак еллар район башлыгы булып эшләгән Ильяс Мөхәддинов Димитроград шәһәре мәчетенә имам итеп билгеләнгәч, шәһәрдә дини һәм милли тормышта бик күп башлангычларга нигез салынды. Таләпчән җитәкче, оста оештыручы Ильяс хәзрәт Украинада махсус хәрби операция башлануга эшмәкәрләр белән сөйләшеп, һәр төрле ярдәм акциялары, аларның гаиләләр белән очрашулар оештыра башлады. Мәчеттә җыя безнең егетләребез бик күп җыя. Күп кенә инде анда барып кайттылар. Егетләр генә түгел, кызларыбыз да анда барып кайтучылар күп булды инде. Һәм инде безнең мәчеттә бит специаль яшьлектә куйган, яшьлектән башка да бит булышабыз. Бүгенге мәҗлескә махсус хәрби операциядә катнашучыларның туганнары, гаиләләре һәм әти-әниләр чакырылды. Кайберләренең күзләре яшьләнгән. Миләүшә Халитованың 29 яшьлек улы Марат узган елның 24 февральнән бирле хәрби операциядә. Көн саен диярлек телефоннан сөйләшеп торабыз ди Миләүшә. Монда безнең белән Катяда монда отдыхать итеп, восстанавливается китән да. Менә телефоннан аралашасыз. Телефоннан, телеграм буенча SMS. Райондагы татар эшмәкәрләре дә изгештән читтә калмый. Яңамалык районы Урта Исән Тимер авылыннан Шамил Халиков якташлары янына 15 тапкыр барып кайткан. Күптән түгел генә эшмәкәр Фәрит Әхмәтшин да 5нче кат Украинага тонналап азык-төлек көн күреш кирәк яраклары илтеп тапшырган. 10 тонна груз җыйдык инде, буржуйкалар, киемнәр, әти-әниләрнең посылкаларын. Инде үзебездән күп әйбер. Шулай итеп инде анда тепловизор, шундый кирәкле әйберләр, технические средства. Ульян шәһәренең Тимер юл районы татар автономиясендә мондай очрашуларны ай саен диярлек уздырып бара. Бүгенге көндә бездә ул список бар, безнең кечерәк кенә архив. Беренче инде без сразу эшләп киттек соцзащитада. Алар бездә ярдәм кулын суздылар. Администрация районы безнең Тимер юл районыныкы. Шулай без бергә дуслашып барабыз да, бергә шулай җыелып сөйләшәбез дә, сорашабыз да, и аннары шул бәйрәмнәрне организовать итәбез дә инде. Шунысы игътибарга лаек. Мондай очрашуларга шәһәр, район җитәкчеләре дә чакырыла. Шуңа күрә яу кырындагыларның гаиләләре үзләрен борчыган мәсьәләләрне, хәл ителмәгән проблемаларны турыдан-туры чиновникка җиткерә ала. Вопросы, конечно, бывают разные. Помогали ремонты делать, когда была такая необходимость. Где-то помощь собраться в школу нужна. Где-то совершенно нестандартные просьбы по родственникам, потому что действительно наша задача в разных бытовых вопросах помогать. Берничә ай элек Ульяновскидан киткән егетләр үтенече буенча мөфтиятның берничә имамы Украинага барып хезмәт итеп тә кайта. Безнең дә хәзрәтләребез добровольцлар булып барып кайттылар передовойда, 4 направлениегә бүленеп, бөтен передовойларны, бөтен блиндажларын, окопларда бергә солдатларга күрешеп кайттылар. Альхамдулилlah 10 көнгә якын үттеләр, альхамдулилlah шөкер. Вакыт шундый заманнары булды. 50 метр, 20 метр взрывлар булды. Без белеп тордык, шулар риск белән киттеләр. Альхамдулилlah сау сәламәт хәзрәтләребез кайттылар. Мәчет дәүләттән аерылган дисәләр дә, бүгенге вәзгыятьтә мәчетләребез читтә кала алмый. Чөнки бергә булганда гына уңыш җиңүләргә ирешеп була шул.